Муса Җәлил. Минем фотода. Угу. Апам миңа. Муса Җәлил гөлләрем йөгерә-йөгерә көн дә иртән су сибәм гөлләремә, гөлләремне бүләк итәм иң якын күргәнемә. Ах, матурсың, гөлләрем, гөл чәчәкле туган илен саклаучыга бүләгем. Ул киткәндә чәчәкләрем яңа бөредә иде. Хәзер алар чәчәкләнеп, җимеш бирделәр инде. Ах, матурсың, гөлләрем, гөл җимешле туган илен саклаучыга бүләгем. Гөлчәчәк Садретдинова җылы били, Салкында тынып йөрмә дип, Әбкәм били бит. Шундый җитез, шундый өлгер, Кулына күз иләми. Бияләем гади түгел, Бары нинди тылсымы, Ничек димен, гап-гади бер чүп тылсымы булсынмы? Били, били инде, дим исем китми генә. Әбкә һәләкәһенә күзлек астыннан көлә. Бияләем кулга кигәч, төшендегенә серенә. Җан чылсын, кушкан ич ул мамыктай йон җебенә. Роберт Миннуллин мин әнигә ышанам. Апам миңа син уңмаган малай бир дигән була. Җәе чиктән саен шулай тискәре дигән була. Ә менә уңгансың диде әнием миңа бүген. Шулай булгач, мин бит инде уңмаган малай түгел. Сез ничектер, ә мин үзем әниемә ышанам. Чөнки әни нәрсәләр тырышканлык ясаган. Марсель Галиев кесәле. Әни миңа чалбар алды. Кесәле шул кесәле. Бер җәйдә бер карышка кинәт кенә үсәле. Ничек алмасын ди чалбар, кесәле шул кесәле. Искесе бик кыска калган, ул бит инде кичәге. Бар да сыя чалбарыма ике тирән кесәле. Анда компас, анда пәке, анда ипи кисәге. Менә нинди минем чалбар, кесәле шул кесәле. Ипи сиңа муйнак, аша, әйдә син дә үс әле. Резидә Вәлиева әбине жәлләп кенә. Ерак түгел арабыз, әбиләргә барабыз. Барабыз җәйләп кенә, әбине жәлләп кенә. Җиләкләр пешкән чакта, яңа бал төшкән чакта. Әбиеңә куаныч, кар көнендә юаныч булырсың дип әйтәләр, мине дә ияртәләр. Жигулилар ак кына, утырып җайлап кына китәбез инде менә, әбине жәлләп кенә. Җиләкләр пешкән чакта, яңа бал төшкән чакта, безнең килгәнне күреп, әби чыга йөгереп, бер елмая, бер көлә, орчыктай бөтерелә. Әле каймагын китерә, әле тавыгын куя. Тавык кына коткармагач, соңгы сарыгы суя. Сарык ите тиз пешә, бәлешкә дә килешә. Ашыйбыз тәмләп кенә, әбине жәлләп кенә. Шундый матур җәйләрдә ятабыз әбиләрдә. Гөлбакчалар эчендә, иртәсен дә, кичен дә, ит ашап, каймак эчеп, түзәсең моңа ничек? Түзәбез инде менә, әбине жәлләп кенә. Үтә инде җәйләр дә, китәбез әбиләрдән. Күңеле булсын өчен алабыз кайсы берсен, каклаган, казын, кагын, чәкчәген, бавырсагын, балын, маен, тавыгын, оекбашын, мамыгын алабыз инде менә, әбине жәлләп кенә. Габдулла Тукай, Сөткә төшкән тычкан. Ничектер, белмимен, бер көн идән асты кошы тычкан егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта, арлы, бирле, һич чыгып булмый. Сыек сөт бит, бата, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тычкан, йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми. Йөзәдер аркылы, буйга, котылмактан өмид өзми. Тырышмак бушка китми бит, бераздан соң була уңай. Бу тычкан шул кадәр йөзгән, куерган сөт тә булган май. Хәзер бит батмый, тычкан киерелеп майга аяк баскан. Сикерде дә табактан ул кире үз урынына качкан. И, карендәш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык, һәм дә ит гайрәт, сөбат. Кыңгыраулы бозауны авылда күргәнем бар. Муеннан кочаклап, өстендә йөргәнем бар. Ә шәһәрдә бозау юк. Ләкин бар бит урындык, аңа кыңгырау тактым. Чалманы бутап чаптым. Кыңгыраулы булса да, бозау түгел урындык. Нигә фотода чын бозауга урын юк? Соравым әле җавапсыз. Шул савыр урындыгым чын-чын итә. Сагындыра авыл. Рәхимә Арсланова, Тел бистәсе. Тел бистәсе диеп мине дус-туганнар үртиләр. Бер генә минут булса да дәшми тор әле диләр. Әйтәсе килгән сүзләрне булмый гына туктатып, дәресләрдә ни булганын сөйлим мин өйгә кайтып. Әгәр дустым телсез торса, басып такта янында, мин дә аңа әлбәттә ярдәм итү ягында. Тәнәфестә дусларыма сөйлим мин укыганны, җәйге ялда маҗаралы төрле хәлләр булганны. Дусларым күп булмас иде, авызыма су капсам, каш астыннан гына карап, бер сүз дә дәшми калсам. Тел бистәсе диеп мине әйдә үрти бирегез, дуслашырга теләсәгез, минем янга килегез. Габдулла Тукай, Туган авыл, тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Истән чыкмый минем күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бәрелешеп, кара җирне сука белән ертып-ертып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп-күп эшләр кем, билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кая торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Рәхимә Арсланова, Миңа да дус кирәк. Күпме сорыйм әниемнән, алыйк диеп бер көчек. Юк, димәде. Ул бер көнне алып кайткан уенчык. Бик бәләкәй, йомшак үзе. Борыны бар, койрыгы, муендагы төймәгә баскач өрә дә тагы. Тик көчек уенчык кына. Шатланмый, сыйпасаң да, урыныннан да кузгалмый, уйнарга уйласаң да, күзләре дә һаман моңсу, төбәлгән бер ноктага. Чын көчек кирәк шул миңа, рәхәтләнеп уйнарга. Муса Җәлил, Ишек төбендә. Үтеп барам шулай урам буйлап. Күрәм, парадныйда бер бала звонокка үрелә, буе җитми. Аптырагач карап уйлана. Мин балага киләм. Әллә димен звонокка буең җитмиме? Җитми шул ди. Кая, үзем басыйм. Бернеме дим, әллә икеме? Биш ди. Басам. Шуннан бала әйтә, абзыкай, син нинди йөрәкле! Әйдә качыйк хәзер, хуҗа чыкса, икебезгә дә бирер кирәкне.